Үз гомерендә бер мәртәбәдә балык тотып карамаган ир-егет юктыр. Малай чакның иң кызык һәм кадерле шөгыле ул балык тоту. Бәйгедә катнашучылар арасында хатын-кызлар саны да елдан-ел арта бара. Менә бу фестивальгә мин икенче тапкыр киләм инде. Уже егетләр кара бирүләр эстафета урыннарын. Мисс Рыбачка призын алдым. Быел инде миңа приз кирәк түгел, катнашу бик кыйммәт. Яшь чакта да тоттым балыкны, хәзер дә тотам. Но мин, конечно, ыкта тотмыйдыр инде. Күлләрдә, буаларда тотам. Анда инде уңышлы тотам, кайтам, Аллага шөкер. Мондый ярышлар балыкчыларның яраткан бәйрәменә әверелеп килә. Чара елдан-ел күбрәк хәвәскәрләрне җәлеп итә. Безнең инде Кукин фестивале быел менә 4нче ел подряд официально оештырыла. Балыкчыларның бит канында ел сайын алар артып торалар. Төрле районнардан киләләр, шатланып, рәхәт иттереп, вакытларын уздырып, үзләренең рәхмәтләрен сөйләп безгә, куанып, уха ашап, шәйләрне эчеп, күңелләрен күтәреп кайтып китәләр. Шул. Мин инде уйлавымча, бу фестиваль безнең дәвам итәргә тиеш, аның масштабы артырга тиеш, ел сайын. Шул. Барыгызны да чакырып калабыз. Ел сайын бер вакытта үтәбез менә шу июль азагында. Шын балыкчы һава шартларының нинди булуына карамастан балыкка чыгып китә. Фестивальдә катнашучыларның елдан-ел арта баруы сөендерә. Бәйрәмгә хәтта күрше район һәм шәһәрләрдән дә кайталар. Күкен сүзен ишеткәч, күп кеше моның нәрсә икәнен белми. Бу сүзне мөслимнәр белә. Бу мөслимдә Агачы Ак елгасында йөзә торган балык. Менә бүген без Күкен фестивале уздырабыз. Күкен фестивале барлык балыкчыларны берләштерә, аралаштыра һәм дуслаштыра. Авылда күңелле бит инде, җәй көне багашага гәлгә балык тоталар. Шуннан да киттем инде. Яландым. Нәрсә әйтергәндә, балык тоту үзе күңелле бит инде. Нервларны тынычландыра. Монда инде күңел җал итә. Бердән природада буласың инде. Әйдәгез, менә все поднимаемся наверх. Смотрите, давайте. Далеко не уходим, около берега здесь собираемся. Итак, сразу. Дуслар белән очрашасың кайбер чагында инде. Алар белән була инде, бәйрәм шикелле була дигәндә инде. Бүген менә тем более инде балыкчылар көне оказывается инде. Аңа күрә инде монда күп җылда. Танышлар да бар. Дигәбез оештырылган. Команда эстафетасында әтиле улы Ранис һәм Булат Бәдретдиновлар командасы беренче урынны алды. 12 яшьлек Булат иң күп балык тотучы буларак иң җитез балыкчы номинациясында җиңүче булды. 1 сәгать эчендә 132 балык тоткан үсмергә бүләккә палатка бирелде. Эстафета тәмамлану белән балыкчылар яр буена юнәлде. Жюри һәрбер балыкчының табышына бәя биреп, күп санлы номинациялар буенча җиңүчеләрне ачыклады. Җиңүчеләргә мактау грамоталары һәм фестивальнең иганәчеләре Игорь Бубеков, Эдуард Батталов һәм Марат Баерхановтан кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Бәйгедә катнашучылар гына түгел, ярышларны тамаша кылучылар да балыкчылар ярышында әзерләнә торган төп ризык тәмле уха белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.